Вы слушаете подкаст «Татарский для продолжающих» проекта «Әйдә онлайн». Тәмле ризык ашыйбыз. Готовим вкусную еду. Сәлам, дуслар! Татары часто говорят, ашар өчен яшәмибез, яшәү өчен ашыйбыз. А именно, живем не ради еды, а едим ради жизни. Согласны? Мы тут подумали, что нам надо выучить еще больше слов на тему еды. Потому что того, что мы учили раньше, нам уже не хватает. А что мы учили раньше, посмотрите в подкастах и в нашем курсе «Татарский для начинающих» на сайте ozatliq.org слэш Эйдә, а также во всех вам известных соцсетях. Мы есть ВКонтакте, в Инстаграм, Фейсбук, Телеграм, а также YouTube. Әйдә онлайн. Изучаем татарский. На кухне у нас есть посуда и инструменты, которые нам нужны для приготовления еды. Также есть столовые приборы и еще много всего нужного. Давайте повторим это на татарском языке. Слушаем и повторяем. Кәстрүл. Ну, вы знаете перевод. Кәстрүл. Капкач. Крышка. Капкач. Чәйнек. Переводить не буду. Чәйнек. Таба. Сковородка. Таба. Тәлинкә. Переводить не буду. Тәлинкә. Савыт-саба. Вот это двойное слово в татарском языке. Савыт-саба. Посуда. Аш тәлинкәсе. Догадайтесь без перевода? Аш тәлинкәсе. Тарелка для супа. Өлеш тәлинкәсе. Өлеш тәлинкәсе. Тарелка для второго блюда. Чәй тәлинкәсе. Блюдце. Чәй тәлинкәсе. Чынаяк. Чашка. Чынаяк. Из чего пьют чай? Конечно, из чашки, скажете вы. В литературном татарском и в диалектах есть разные варианты. Чынаяк, чокыр, кәсә. Какие есть столовые приборы? Пычак, нож, пычак, кашык, ложка, кашык, чәнечке, вилка, чәнечке, бал кашыгы, чайная ложка, бал кашыгы, соскыч, половник, соскыч. Наверняка многим из вас будет удобнее читать эти слова и вместе с нами повторять, поэтому даю вам пару минут. Откройте сайт ozatliq.org. Найдите там проект Әйдә онлайн, найдите рубрику «Татарский для продолжающих», и там мы сегодня проходим урок номер 18 «Ашарга пешерәбез». Готовим еду. Продолжаем с инструментами на кухне. Уклау. Скалка. Уклау. Куна тактасы. Разделочная доска. Куна тактасы. Угыч. Терка. Угыч. Иләк. Сито. Иләк. Сөзгеч. Дуршлаг. Сөзгеч. Что же с ними делают татарча? Куна тактасында уклау белән камыр җәяләр. Скалкой раскатывают тесто на разделочной доске. Кишерне угычтан уалар или угычтан чыгаралар. Морковь натирают на терке. Онны иләк аша илиләр. Муку просеивают через сито. Онны иләк аша илиләр. Дөгене сөзгечтә юалар. Рис промывают дуршлаги. Дөгене Сөзгечтә юалар. Это было очень много новых слов. Запомнить все сразу нереально. Зайдите на сайт, прочитайте еще раз вслух. Если хотите, запишите. Можете развесить эти слова на кухне, чтобы в следующий раз вернуться и прочитать еще раз. Советуем заниматься татарским каждый день минут по 10-15. Это лучше, чем целый час в неделю. Татарский для продолжающих проекта Әйдә онлайн. Итак, у нас есть кухонные глаголы. Пешерәм – готовлю, варю, пешерәм. Кыздырам – жарю. Турыйм – режу, нарезаю. Болгатам – перемешиваю. Томалап пешерәм. Тушу. Как мы это скажем? Син бүген нәрсә пешерәсең? Что ты сегодня готовишь? Мин бүген тавык кыздырам. Жарю курицу. А теперь попробуем приготовить макароны на скорую руку. Киттекме? Сәлам, дуслар! Минем исемем Римма. Хәзер мин сезгә бик җиңел рецепт өйрәтәм. Тыңлагыз. Безгә бер зур тирәнрәк һәм бер кечкенә таба, кәстрүл, болгатыр өчен агач кашык кирәк булачак. Тавык ите, гөмбә, токмач, зәйтүн мае, борыч, тоз, Әз генә крахмал алабыз. Тавык итен турыйбыз, өстенә зәйтүн мае, тоз, борыч салып куябыз. Шушы соуста бераз аны тотабыз. Тирәнрәк табада гөмбәне турап кыздырабыз. Аннары ярты стакан сөткә ярты бал кашыгы крахмал алабыз һәм аны болгатып гөмбә өстенә салабыз. Һәм сөт өсте өстибез дә тагын бер минут пешерәбез. Өстенә пешкән токмач салып болгатабыз. Шуның белән шул. Тәмле булсын! Бон аппетит! О, а теперь лично мои любимые слова. Знаете ли вы, что такое рейхан? Рейхан – это имя человека, совершенно верно, а рейхан – это базилик. Есть топ-10 специй, которые должны быть в каждой кухне. Поехали! Дорщен – корица, дорщен. Зенджибиль – имбирь, зенджабиль. Әче аш тәмләткеч, горчица, әче аш тәмләткеч. Кәнәфер, гвоздика, кәнәфер. Кара борыч, черный перец, кара борыч. Кызыл борыч, красный перец, кызыл борыч. Дәфнә яфрагы, лаврушка, дәфнә яфрагы. Прованс үләннәре, провансальские травы, прованс үләннәре. И самое мое любимое – бәбрия, розмарин, бәбрия. Хотите вкуснейший рецепт для приготовления мяса? Слушаем. Фольгада ит рецепты. Сыер ите, сарымсак, кызыл борыч, кара борыч, бәбрия, рәйхан, тоз, кара җимеш, кишер һәм фольга алабыз. Сарымсакны изеп чыгарабыз, бөтен тәмләткечләрне кушып иткә сылыйбыз һәм 10 сәгатькә суыткычка куябыз. Аннары кара җимеш, кишер салып, мичтә 2 сәгать пешерәбез. Шундый тәмле була, тел йотарлык. Амира решила отпраздновать новоселье. У татар, кстати, праздник новоселья называется Итуя. Дословный перевод «свадьба дома». Помочь накрыть стол пришла ее мама Ножьяпа. Давайте послушаем диалог мамы и дочери на кухне. Әни, нихәл, ничек килеп җиттең? Сәлам, кызым, яхшы, үзең нихәл? Өлгерәсеңме? Өлгерәм кебек. Әйдә, чәй эчәбез хәзер. Юк, чәйләп тормыйбыз. Мин әле эчеп кенә килдем. Булат абыйларның юлда, Роза апаң белән Ләйсән бергә килерләр. Артур кайда соң? Артур ярты сәгатьтән киләм дип язган иде WhatsAppта. Әйдә, нәрсә эшлим? Яшелчәләр, җиләк-җимешләр юылганмы соң? Әйе, әни, мин аларны кичә үк юып куйдым. Син балык чистартсаң яхшы булыр иде. Ярар, чистартам. Аннары аны кыздырабызмы? Әйе. Миңа яхшы пычак, балыкларны салырга савыт кирәк була. Э, кайдан алыйм икән аларны? Шунда шкафта, өстәге тартмада. Ә юк, үзем алып бирәм. Рәхмәт. Балыкны кыздырырга тәмләткечләр алдыңмы соң? Ой, оныттым. Тукта, минем өйдә ниндидер тәмләткечләр бар. Хәзер менә монда кара борыч, әче тәмләткеч, дарчын бар. Башка юк. Илфатка шалтыратырбыз. Кайтканда кибеттән алып кайтыр. Ә, мин әлегә әйдә табынга тәлинкәләр, кашыклар, чәнечке пычаклар куям. Дөрес, хәзер шалтыратып әйтәм. Савыт-саба кунак бүлмәсендә өстәлдә тора. Санадым, барысы да 18. На этом наш подкаст подошел к концу. Надеемся, что он был легким и интересным. Если хотите, можете пройти тест для закрепления полученных знаний на сайте ozodlik.org/ayda. Это был курс «Разговорный татарский для продолжающих». Если вы только начинаете изучать татарский, то вам поможет курс «Татарский для начинающих». Вы все это можете найти на нашем сайте ozodlik.org, а также мы есть ВКонтакте, Телеграм, Фейсбук и Инстаграм. Әйдә онлайн изучаем татарский. Сау булыгыз!